Исемсіз, эфирда атна яңалықтар тапшыруы, узған атнаның мөһим вакыйгалары белән мин Алсу Нуриева таныштырачакмын. Жер шарында барысы да гармонияга құрылған. Узған елның җәендә күзәтелгән гадәттән тыш исселек һәм корылыкны ишелеп яуган кар компенсацияле төсле. Бер яктан моңа шөкранә әйтсәк, икенче яктан тизлеккә корылган заманда бу хәрәкәткә комачаулык итә. Таякның юан башы әлбәттә коммуналь хуҗалык эшчеләре җилкәсенә төшә. Әлмәт автомобиль юллары идарәсе һәм идарәче компаниялар каршында торган төп бурыч колабызның кардан чистарту. Әлегә кадәр бу юнәлештә эш башкарылмый тормады әлбәттә. Шулай да атна азагындагы явым-төшемнәр һәм һава торышының җылытып җибәрүе аларның барысында чыдамлыкка сынады. Үзәк юллар әле ничек тә чистартыла анысы, ә менә ишек аларына илтә торган икенче юллар кар боткасына әверелеп, җәяүлеләргә дә, автомобиль йөртүчеләргә дә комачаулык ясады. То, что вы отчитываетесь по одному-две машины, но это не вариант. Такими силами мы в течение месяца будем очищать город. 4 февральдә Әлмәттә кар чистарту буенча оператив штаб җыелды. Анда идарәче компаниялар директорлары һәм шәһәр автомобиль юллары идарәсе вәкилләре катнашты. Очрашу барышында төп тема әлбәттә ишек аллары һәм шәһәр юлларын кардан чистарту. Әлбәттә соңгы атнада кар күп ява, юллар, ишек аллары, йорт яна территорияләре чистартып өлгермисез. Шулай да бу төп бурычларның берсе диде. Әлмәт районы башкарма комитеты җитәкчесе Айнур Исхаков коммуналь хезмәт җитәкчеләренә мөрәҗәгать итеп. Все без выходных, субботу все работают. На следующей неделе город должен быть чистый. Это касаемо ваших территорий. Еще раз подчеркиваю, въезды, выезды центральных улиц, это тоже ваши. Идарәче компаниялар җилкәсендә ишек аллары гына түгел, ә үзәк урамнарга керү һәм чыгу юллары чистартуда. Җылыта башлану белән түбәдән кар төшү куркынычы да арта. Шуңа күрә аларны вакытында чистартырга кирәк. Колабызның кардан чистарту буенча күмәк эш әледән-әле оештырылып тора. Шул исәптән ишек алларында да. Идарәче компаниялар исәпләп чыгарганча 4 февраль көннегенә дә 104 ишек алдында кардан чистарту буенча 20 төягеш эшләнгән. Ә бу исә якынча 125 КАМАЗ кар шәһәребездән читкә чыгарылган дигән сүз. Ләкин эш бетәргә әле күренми. Кар әледән-әле төшкәләп тора. Коммуналь хезмәтләргә колабыз студентлары да кушылды. Атна башыннан бирле махсус урта һәм югары уку йорты яшьләре хезмәт фитнесы белән шөгыльләнә. Күмәк көч ил күчерерди. Өстәвенә уен көлкә хирыс дәрт-дарман ташып торган актив студентлар алдында эш карышмый. Без торговый техникумда кар чистартырга чыктык. Безнең волонтерлар ярдәм итәргә чыктылар. Планы почистить всю эту улицу, чтобы людям было удобнее ходить. Я часто чищу снег, и из-за этого мне не тяжело. И при этом делаю добро для людей. Чехов урамындагы җәяүләр аллеясы танылган язучы Антон Павловичка куелган һәйкәл алды. Хәтта эскәмияләр барыста студентлар ярдәме белән тиз вакыт аралыгында чистартылды. Тагын бер төркем Маяковский урамында эшләде. Әлмәт сәүдә техникумы волонтерлары өлкән буынга да ярдәм итә. Шушы көннәрдә алар Усманов урамында яшәүче Наилә апаның ишек алдын кардан чистартканнар. Әлмәт сәүдә икътисад техникумы студентлары башлаган флешмобка һәрбер теләгән кеше кушыла ала. Моның өчен бар тик көрәк һәм теләк кирәк. Колабызда 3 көн рәттән стендап-хана эшләде. Әлмәт иҗтимагый үзәгендә шундый форматтагы яңа телевизион проект үз эшен башлап җибәрде. Идеяның авторы һәм тормышка ашыручысы Әлмәт егете. Заманында 4 Татарина КВН командасының уенчысы булган Рөстәм Хәбибуллин. Аңа Татнефть компаниясе хәйрия фонды теләктәшлек күрсәтә һәм юмор аша татар телен үстерү өчен мәйдан бүлеп бирә. Татар көлә һәм көлдерә беләме? Бу сорауга җавапны безнең иҗат төркеме эзләде. Джеймс Бонд киносын караныгыз бармы? Соңгы киносын. Анда баш злодей Сафин фамилияле татар егете. Геннадий Акатьев Зәй районы Яктыкүл авылы егете. Тамашачылар алдында шаяра башлауына инде 6 ел киткән. Психотерапевт һөнәрен сайлаган Гена көлүнең организмга булган уңай тәэсирен яхшы белә. Шуңа өстәп иҗат итүдә кешенең сәламәтлеген ныгыта, ди ул. Безнең текстны үзем генә язам. Дуслар ярдәм итә, анда как ничего не она. Кай вакыт без җыелабыз да и разгоны дигән әйбер ясыйбыз. Разгон ул качан бер-берсенә сөйләр, ди булса да теманы. И дуслар әйтә, менә моның турында әйтергә була, менә булай әйтергә була. Шулай бер-беребезгә булышабыз.
Дмитрий Барановны исә бирегә татар юморын башка, югарырак дәрәҗәгә күтәрү теләге алып килгән. Ул Алексеевск районыннан. Белеме буенча сәхнә артисты, кәсебе мәҗлесләр оештыру һәм алып бару. Әгәр дә бу жанрны аңлый торган тамашачы юк икән, димәк үстерергә кирәк, ди ул. Безнең күбесенчә мәзәк сөйлиләр безнең эстрада сәхнәдә. Астында бу үзеңнең фикереңне алып тамашачы белән уртаклашу, минемчә шуңа күрә. Минем эштә уйлар, фикерләр бар, әйтер сүзем бар, шуңа күрә килдем. Әлбәттә. Стендап сүзе инглиз теленнән татарчага торып бас дип тәрҗемә ителә. Һәм ул телевизион журналистикада иңгеш кулланыла торган термин. Стендап репортаж вакытында хәбәрченең экранга чыгып үз фикерен белдерүне аңлата. Биредәге проект нәкъ шушы алымга корылган да инде. Проектның идея авторы Рөстәм Хабибуллин. 4 татарина КВН командасы составында уйнап йөргән әлмәтле, шул исәптән бу тамашаның продюсеры да, администраторы да, хәтта машина йөртүчесе дә. Стендап-ханәнең заманында үзе башлап җибәргән «Мин юморист» проектында катнашучылар өчен яңа мәйданчык икәнен дә искәртә. Аның аша яшьләр арасында популяр булган бу жанрны татар дөньясына күчереп, телне саклап каласына ышана. Бу минем бурычым, бу минем максатым, татар теле бары тик булырга тиеш, сөйләшергә кирәк. И самое главное, конечно, чтобы люди, дети наши, внуки наши разговаривали на этом прекрасном языке, на языке Габдулла Тукая, на языке Мусы Джалиля. Я сам тоже расту, вы заметили, что я пытаюсь, я очень... Но Аллаху берган булса, будет все. Самое главное делать. Проектта 18 яшы тулган һәркем катнаша ала, тик берничә шарт белән. Ул башка телдән тәрҗемә ителгән мәзәк булмасын, башкалары рәнҗетә яки түбәнсетергә тиеш түгел. Шул ук вакытта юмор билдән түбән төшмәсен. Кызганычка каршы татарда сатира, юмор жанрында иҗат итүчеләр юк диярлек. Ә мондый проектлар исә хәзинәгә тиң талантларны ачырга ярдәм итәргә мөмкин. Катнашучылар да, алар бу сезонда 11 кеше бу фикерне хуплый. Шуңа күрә аңлаучы булырмы юкмы дип баш ватмый. Ни уйлый, шуны яза, ни тели, шуны әйтә. Бер тапкырда күргәннәре юк, белмим. Кире биреп кайтармасалар, хәзер менә күргәннән соң, потому что әзрәк гаилә турында да сөйләп җибәрдем инде, белмим, әтияни бик аңнарлар дип өметләнәм. Әтияниләр гафу итегез, уйлап чыгарылган әйбер бөтенесе тормыштан килгән әйбер түгел, әзрәк теге уйлап чыгарылган әйберләр дә бар. Шуңа күрә бөтен туганнарым алдында гафу үтенәм. Алай-булай белән гаип сүз әйтсәм. 3 көн барган стендап-хана эшендә 11 катнашучы 9 төрле программа әзерләгән иде. Аларны Әлмәт иҗтимагый үзәгенә килгән һәр теләгән тамашачы карый алды. Программа Татнефть хәйрия фонды тарафыннан яклау тапты. Яңа форматтагы юморның тулы вариантын интернет киңлегендә һәм билгеле телевизион каналда карап булачак, ди оештыручылар. Ознакай политехник күллиятендә World Skills хәрәкәте кысаларында һөнәри осталык бәйгесе узды. Чарада 35 яшькәчә булган аш-су әзерләү серләрен белгән һәркем катнаша ала иде. Көн дәвамына сузылган пешекчеләр бәйгесе хакында Илмира Шәрифуллин дәвам итә. Тәмле дөнья бүгенге бәйгенең исеме нәкъ шулай атала. Һәм инде бүгенге чарада 9 пешекче катнаша. Пешекче ул бөтен һөнәрияләренә дә кирәкле кеше. Әлеге бәйге аш-су әзерләү һәм рәсмиләштерүдә, һөнәрләрнең абруен ныгытуда, кунакчылык традицияларын саклап калуда прогрессив юнәлешләрне ачыклау максатыннан уздырылды. Без инде мондый бәйгене әле үзебезнең техникумда беренче тапкыр үткәрәбез. Бу инде яшь поварларда менә шушы һөнәргә кызыксындыру тудырыр өчен тырышабыз инде. Чарада шәһәрнең гомум туклану предприятиеларында эшләүче техникумда белем алучы егетләр һәм кызлар көч сынашты. Мин беренче тапкыр катнашам. Шушы конкурска каушыбыз, конечно, һәм үземнең хуҗама Альбина Миньяринага да бик зур рәхмәтемне әйтәсем килә шушы конкурска катнаштырганнар өчен. Мин бик шатмын. Һөнәри бәйгедә катнашучыларны район башлыгы урынбасары Роза Галиева сәламләп, алда уңышлар теләде. Иртән иртүк сәгать 3-ләрдә торганнар, әзерләнгәннәр, бисмилла итеп пешергәннәр, әзерләгәннәр. Шуңа күрә сезгә чын күңелдән уңышларны теләп калабыз. Жюри составында район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Дамир Гыйләҗев, мәшгульлек үзәге директоры Лилия Гафиева, районның гомум туклану предприятиеләре җитәкчеләре дә бар иде. Бәйге барышында егет һәм кызлар сөтле бутка пешерүдә дә, коймак өлгертүдә дә, икенче ризык әзерләүдә дә үз осталыкларын күрсәттеләр. Bütün җиһазлар, bütün әйберләр, әйтергә кирәк, World Skills таләпләренә туры килеп җиһазланыра. Безнең инде үзебезнең имтихан үткәрү нуктасы булып та тора ул. Һәм инде үзебезнең укучыларыбыз шушы бинада, шушы цехта тырышып, яңа ризыклар әзерлиләр, өйрәнәләр һәм инде конкурсларда да катнашалар.
Бәйге барышы белән район башлыгы Марсель Шайдуллин да танышты. Бәйге нәтиҗәләре буенча лаеклы беренче урынны премьер кафесында хезмәт куючы егет Руслан Кадыров яулады. Очень хорошее оборудование, очень хорошо организовали, подготовились, и благодаря этому было приятно работать, и все получалось легко. Илмира Шарифуллина, Рөстәм Әкбәров, яңалыклар вакытта Луш Әлмәт телекомпаниясе. Әлегә шулар. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Ленар Корбанов сезнең белән сау булашабыз. Киләсе очрашларга кадәр.